Исәнмесез, эфирдан алқар вақты студияда Лина Хасаншина. Ознакай районы Ок халатлы фәрештәләр акциясына кушылды. Бұл бик мөһим безгә, чөнки күбрәк беләсе килә уку турында. Нефтчеләр ярдәме белән калабызда 2нче ел социаль театр эшли. Бу безнең тормышыбыз, безнең турында, кызлар турында пьесалар. Әлмәт көрәшчеләре республикада иң яхшылар. Көрәшәсен үзеңнең нигезне чыгарасың. Азартсман, хобби уже кергәнсман. 11 ел уже йөрибез. Ознакайлылар Ак халатлы фәрештәләр акциясына кушылды. Мотор традициягә нигезләнеп, район җитәкчелеге Сырхаухана табиблары белән берлектә медицина һөнәрен сайларга теләгән мәктәп укучылары белән очрашты. Анда Казан дәүләт медицина университеты студентлары да чакырылы иде. Район хакимиятенең утырышлар залы югары сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре белән шыгрым тулы иде. Алар өчен һөнәри юнәлеш бирүгә багышланган чара уза. Бүгенге көндә район мәктәпләре буенча исәпләгәндә акушер, фельдшер, шәфкать туташы кебек һөнәрләрне сайлаучы 496 кыз һәм егет бар. Беренче классны бетерәм сыйныфны. Шуңа бүген очрашу шундый студентлар белән аралашабыз. Бу бик мөһим безгә, чөнки күбрәк беләсе килә уку турында. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, медицина хезмәтенең никадәр җаваплы булуын ассызыклады. Районда булдырылган мөмкинлекләргә тукталды. Бездә инде бу больницабызда, шулай поликлиникабызда бөтен мөмкинлекләр бар эшләү буенча. Ремонт эшләре дә бара, яңа медицинский оборудованиелар да алына. Әле Алла бирсә, роддомга да ремонт керергә тиеш. Алла бирсә, шулай инде үзебезнең төрле шундый җиһазларыбыз да бик күп. Район үзәк сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов сүзләренә караганда, бүгенге көндә район юлламасы нигезендә Бөгелмә һәм Әлмәт шәһәрләре көллиятендә 16 студент укый. 23 студент Казан медицина университетында белем ала. Врачей на сегодняшний день в нашей больнице трудится 136 человек. Азнакай сырхауханәсендә бүгенге көндә барысы 136 табиб эшли. Һәм инде бүгенге студентлар укуларын тәмамлагач, үзебезнең сафны тулыландырырлар дип көтеп калабыз. Что по окончании учебы они к нам вернутся и будут работать вместе с нами. Очрашу барышында катнашучыларга Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау һәм Казан дәүләт медицина университеты турында фильмда күрсәтелде. Студентлар укучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар бирделәр. Медицина университетында уку шартлары хакында сөйләделәр. Ознакайда 7нче мәктәпне бетердем. Благополучно мәктәпне бетереп, университетка поступать иттем. Бетереп барабыз. 6нчы ел, ярты ел калды. Алла бирсә, травматолог булып чыгачакмын. Ознакай кайтабыз обязательно. Бу очрашуга балалар алып килдем. Минем улым былтыр 7нче мәктәптә 9нчы классны бетергәннән соң Әлмәтнең медицина колледжына укырга керде. Бүгенге көндә бик теләп укый, бик авыр, тырыша. Һәм әти-әниләргә киңәшем шул балаларның теләгән һөнәрләрен сайлагачын аларга каршы килмәсеннәр, аларны поддержать итеп, киләчәктә үзләре теләгән юлны сайлап, шул юлга бассыннар балалар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2024 елның гыйнвар аенда Әлмәт районында 122 бала туган. Бу хакта Әлмәтнең гражданнар хәләте актын теркәү идарәсе хәбәр итә. Шуларның 65-е малай һәм 57-се кыз. Бу айда баланың минималь авырлыгы 1 кг 135 грамм, максималь 4 кг 730 грамм. Иң яшәне 19 яшьтә, иң олысы 43-тә. Әлеге балаларга иң яшь сайланган исемнәр арасында Ясмина, Артем, Лев, Әмир, София, Амелия. Бу исемнәр популярлыгын югалтмый. Айның сирәк исемнәре булып Залина, Зәкия, Садия, Галим, Захар, Зиннәт, Алерия, Арыслан исемнәре тора. Гаиләнең тоткасы хатын-кыз. Аның җәмгыятьтә тоткан роле күптән инде гади тормыш иптәше, әни булудан узып китте. Хатын-кызлар үзләрен бик күп төрле өлкәләрдә лидер булып таныта белде. Шулай да хатын-кызның нәфис күңеленә ни сыйган?
Бу кадәр йөрәкне күтәрергә аңа кем яки нәрсә ярдәм итә? Әлмәтнең Аулак театр мәйданчыгының чираттагы иҗади лабораториясе шул теманы күтәреп чыгарырга булды. Теманы Рәдифә Нуманова дәвам итә. Елена Степанова Әлмәт кызы, биредә туып үскән, биредә белем алган, тормыш корган, укытучы булып эшли. Аулак мәйданчыгындагы чираттагы лабораториягә күңел ашкынуы алып килде, ди ул. Башта бик күп эмоциялар, җырлап та алдык, сөйләп тә алдык, әкиятләребезне, пьесаларыбызны язып алдык үзебез. Һәр пьесаны һәр кыз үзе язды. Бу безнең тормышыбыз, безнең турында, кызлар турында пьесалар. Надеюсь, что зрительләргә безнең хыяллар, эмоциялар килеп җитте йөрәкләренә. Йөрәк җилкенүе, уй-фикерләр, хис-кичерешләр тамашачыга барып җитсен өчен лабораториядә катнашучыларга 2 атна тырышырга туры килгән. Бу вакыт аралыгы спектакль чыгару өчен бик аз, ә менә лабораториядә төп темага салынган фикерне ачып салу өчен ярыйсы гына. Чөнки беренчедән лаборатория шәхеснең эчке дөньясын ачып салуга, үз-үзенә читтән карарга мөмкинлек бирә. Икенчедән, янәшәдәге кешеләрне аңларга юл ачыла. Нәтиҗәдә тамашачы каршына иң кыюлар гына чыга да. Кемдер ачылып ябыла да тормыш юлын дәвам итә, икенчеләр үз кабырчыгында кулын өстен күрә, кемгәдер иҗади эксперимент ашап китеп, күптән борчыган сорауларына җавап таба. Агымдагы елда Россиядә гаилә елы дип игълан ителгән елда Аулак театр мәйданчыгы күтәргән төп тема бик кызыклы һәм мөһим. Бу лабораториядә 30 яшьтән алып 50 яшькәчә хатын-кызлар катнаша һәм алар тамашачылар һәм беренче чиратта үзләре төп бердән-бер сорауны бирә. Бу синең сценариймы? Добрый вечер, дорогие гости. Рада приветствовать вас в студии программы «Ясна». Лабораториядә билгеләнгән яшь чикләве юктан гына алынмаган. Һәр кемнең күпмедер күләмдә тормыш тәҗрибәсе бар. Үткән юлы ярыйсы. Шуңа өстәп әле нидер үзгәртергә дә соң түгел кебек. Женщина там уже мудрая, уже с огромным... Бу яшьтә хатын-кыз инде зирәк тәҗрибәле. Бер-берең белән аралашканда ихласлыкка урын куя һәм шуны ук теләп кабул итә. Бу чынлыкта бик яхшы. Өстәвенә шул 2 атнада без чынчылап дуслаша алдык. Тоже для меня вот было удивление, что мы смогли подружиться. Ну, подружиться прям так по-настоящему. Шул яшьләрне чаклы нинди йөк белә килүләрен, аларның тормышы ил һәм дөнья тормышы белән ничек бәйләнгәнен, сәяси һәм социаль катаклизмнар аларга тәэсир иткәнме юкмы икәнен аңлап, чираттагы сабакларын үзләштерергә лабораториядә катнашкан Әлмәт хатын-кызларына Мәскәүнең театр сәнгате институты белгечләре һәм магистрантлары Ольга Городиская, Кристина Матвиенко, Дарья Алексеева ярдәм итә. А вот в 30 лет уже появляются какие-то ярлыки на тебе, как на женщине. 30 яшьтә хатын-кызга ниндидер ярлык тагыласыман һәм шул дәвердәге хатын-кызның үсешен күзәтәсе ачыклыйсы килде. Ә булай бу яшь чикләүләрен Ольга кертте. Я шла, конечно, больше от Оли, и временной промежуток времени выбирала конкретно она. Катнашучылар үз фикерләрен берләштереп тәкъдим иткәннән соң тема буенча ачык сөйләшүләр тамашачылар белән дәвам итте. Аулак театр мәйданчыгы эшли башлаганнан бирле бу калабызда тормышка ашырылган 9-нчы лаборатория булды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хатын-кызлар фәнни ачышлар өлкәсенә дә зур өлеш кертәләр. Аларның хезмәтләрен элеккеге вакытларда фәнни дөнья киметкән булса, бүген исә хатын-кыз галимнәр күләгәдән чыга һәм аларның фәнни дөньяга казанышларын иратларныкы белән бер рәттән бәяләп була. Шундый ук максат белән менә инде 20 ел дәвамында ел хатын-кызы, ел ираты, хатын-кыз карашы дигән республика бәйгесе үткәрелә. Аның зона туры күптән түгел генә Зәйдә узды. Анда әлмәтлеләр лаеклы чыгыш ясап җиңү яулады. Араларында хатын-кыз галим номинациясендә җиңүче итеп Алина Дмитриева танылды. Обозначим наши задачи на сегодняшний день, посмотрим, что у нас накопилось предыдущего и как мы будем их решать. Алина Дмитриеваның эш көне планеркадан башлана. Узган көнне анализлап, алдагы көнгә планнар кырыла. Ул техник фәннәр кандидаты. Гомерен химия һәм нефть химиясе өлкәсендәге тикшеренүләргә багышлый. Бүген ул Татнефть компаниясенең Татнефть секторы мөдире вазифасында скважиналарны эксплуатацияләү һәм ремонтлау бүлегенең су изоляцияләү эшләре һәм катламлы сорту зонасын эшкәртү лабораториясендә эшли. Аның җитәкчелегендә тикшеренүләр комплексы башкарыла. Химик реагентлар өлкәсендә 500 дән артык акт һәм эксперт нәтиҗәләре төзелә.
Вот для меня наука – это как большая лавина, которая… Минемчә, фән ул көчле ташкын, ул сине тулысынча үзенә җәлеп итә. Зур хезмәт, монда нәрсәдәндер баш тартырга да мөмкин. Ләкин син алган нәтиҗәләр ниндидер проект рәвешендә, хәтта хезмәттәшләреңнең танылуы рәвешендә дә канатландыра. Даже в виде просто признания коллег. Это перевешивает все. Без киләчәк векторым, шуңа күрә яңа максатларга ирешергә кирәк. Бу Алина Дмитриеваның тормыш принцибы. Упертый руководитель своего направления. Үз сүзле җитәкче, куйган максатларына һәр вакыт ирешә. Шунда ук нәтиҗә белән килә. Ставишь цель, она уже приходит с результатом. Алина Юрьевна тәҗрибәле остаз. Ул үзенең белемнәрен яшь белгечләр һәм студентлар белән дә юмарт уртаклаша. Эш сорауларыннан тыш башка мәсьәләләр буенча да киңәшен бирә. Аның янына шәхси сорау белән дә килергә мөмкин. Алина Дмитриева исеме фәнни даирәләрдә киң билгеле. Аның үз өлкәсенә караган фәнни журналларындагы басмалары белгечләрнең игътибарын җәлеп итә. Хезмәтләре берничә тапкыр мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән билгеләнә. Сүз уңаеннан 8 февраль Россия фәне көне. Кеше капиталы, яңа белемнәр һәм технологияләр, социаль-икътисади алгарышка үтәргеч бирүче бәрәкәтле көч. Нәкъ менә шуңа да 2024 ел Татарстанда фәнни технологик үсеш елы дип игълан ителде. Ләйсән Галиева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бердәмлектә көч. Шушы бердәмлек һәм уртак максатларын тормышка ашыруда тырышып башкарылган эш узган ел нәтиҗәләре буенча Әлмәтнең Акбүре көрәш федерациясен республикада иң яхшысы итеп танытты. 5нче ел рәттән Татарстанның барлык шәһәр һәм районнары арасында беренче булуның сире нәрсәдә? Бүген кайда күпме бала шөгыльләнә? Әлеге сорауларга җавап алдагы материалда. 2023 ел нәтиҗәләре буенча Әлмәтнең Акбүре көрәш федерациясе Татарстанда беренче булды. Бу республика күләм 6 балалар һәм 4 өлкәннәр арасында узган ярышларның нәтиҗәсе. Аларда гомумән 50дән артык команда катнаша. Әлмәтлеләр 5нче ел рәттән беренче була. Уңыш серләре инде безнең тренерларыбызның эшләве. Без инде 5-6 авылда көрәш түгәрәкләре бар. Һәм инде Әлмәт шәһәрендә эшлибез. Һәм тренерларыбыз да безнең инде электән барысы да көрәш осталары, спорт осталары. Остазлар тәҗрибәләре белән бүлешә, спортчылар танылган көрәшчеләр җитәкчелегендә бик теләп шөгыльләнә. Шуңа күрә бүген милли көрәшебезнең дәвамчылары җиңүче исеменә омтыла. Башта 5 мунчада заниматься итек, потом то есть онга йөри башладык. Татарияда 3 тапкыр 2дә калдым яшьләр арасында. Һәм Муса Җәлилдә 2 тапкыр 3нче урында. Кызык инде, рәхәт. Малайлар белән күрешәсең, үзеңнең нигезне чыгарасың. Азартсман, хобби уже кергәнсман. 11 ел уже йөрибез. Шул көрәш өчен инде эшкә дә керттеләр, бөтенләй берне обеспечивать итеп торалар. Рәхмәт Әлмәт федерациясенә. Тормыш, көрәш һәм нинди нәтиҗә буласы синең тырышлыктан гына тора. Көрәшчеләргә карап шулай диясе килә. Татарча көрәш белән шөгыльләнүчеләр арасында кечкенә авылда туып, дөнья чемпионы исеменә ирешүчеләр аз түгел. Татарстан чемпионаты, Россия чемпионаты и чемпионат мира җиңәсе килә. Мин үзем Бишмутча авылыннан 6 яшьтә йөри башладым. Аннары инде мине чакырдылар Абдрахман авылына. Нургалиев Руслан Ишатович, минем тренером. Һәм 18 яшь тулгачтын мин монда күчтем инде. Ел башында узучы Муса Җәлил турнирында милли көрәшне үстерүдәге уңышлары буенча ел тренерлары исемнәрендә игълан итәләр. Яшүсмерләр арасында татарча көрәш буенча 2023 елның иң яхшы тренеры номинациясендә Әлмәтле Рузил Ганиев бүләкләнә. Без инде беренчедән инде Татнефть компаниясына рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки инде безнең матди ярдәм бик күп кирәк спорт өлкәсендә. Безнең инде шул ук җыеннар уздырабыз балалар белән менә кышкы каникулларда, җәйге каникулларда без инде ял итмәдек. Шул нәтиҗәләрдә безгә инде шундый нәтиҗәләргә ирештек.
Ял вакытларында да шөгыльләнү нәтиҗә бирми калмый. 2024 елда узган 2 Татарстан беренчелеге нәтиҗәләре буенча Әлмәт спортчылары чемпион булды һәм республика җыелма командасы составына керде. Осман Махмич белән Булат Москов март аенда Татарстан җыелма командасы белән Россия беренчелегендә чыгыш ясаячак. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хезмәткә һәм оборонага әзер Бөтен Россия физкультура спорт комплексының кышкы фестивале кысаларында Әлмәт укучылары үзләренең көчләрен сынап карый алды. Шара Татарстан нефтенең 70 еллыгы исемендәге 25-нче урта гомуми белем бирү мәктәбендә узды. Толырак алдагы материалда. ГТО комплексын гамәлгә ашыру кысаларында яшьләр буенча 5 төркемдә сынауларның 4 төре буенча нормативлар үтәү каралган. Бу көч гимнастикасы, урыннан озынлыкка сикерү, 1 минут эчендә корсак мускулларын ныгыту күнекмәләрен ясау, гимнастик эскәмиядә басып торган урыннан иелү. Нормативлар малайлар һәм кызлар өчен аерым билгеләнә. Сегодня у нас принимают участие ребята с 2 по 6 ступень. Бүген бездә 2нче баскычтан 6нчыга кадәр балалар катнаша. Бу 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балалар дигән сүз. Безнең мәктәп шәһәрнең 13 мәктәбен үзендә кабул итә. 2нче өлеше нормативларны адымнарда үти. Комплекс выполняет нормативы в адымнаре. 43. Әлмәттә хезмәткә һәм оборонага әзер физкультура спорт комплексы ел саен популярлаша бара. Быелгы катнашучылар сүзләре буенча, спорт белән даими шөгыльләнә торган кешеләр өчен сынаулар бик үк авыр булмаган. До этого тоже сдавала ГТО. Моңа кадәр минем ГТО тапшырганым бар иде. Тик мәктәп дәрәҗәсендә генә. Башка мәктәпләрдә тапшырмадым. Гомумән алганда безнең мәктәптә ГТОга бик яхшы әзерлиләр. Һәм без үзебез дә өстәмә әзерләнәбез. Дома тоже готовимся. Миңа спорт ошый. Мин спорт гимнастикасы белән шөгыльләнәм һәм укытучы минем сәләтемне күреп алды. Шуңа күрә бүген мин ГТО тапшырам. Нәтиҗәләр һәр яшь төркеме арасында һәм команда беренчелегендә дә билгеләнә. Алсу Нуриева, Диана Юдина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.